Мошенниклар кеше алдауның төрледән-төрле ысулларын табып кына тора, зыян күрүчеләр саны артканнан-арта бара. Күптән түгел шәһәрдәшебез мошенникларга 125 мең акча күчерү турында полиция хезмәткәрләренә хәбәр итә. Аңа билгесез номердан шалтыраталар. Хатын-кыз үзен банк хезмәткәре дип таныштыра. Банк картасында ниндидер операцияләр баруын әйтә. Тиз арада картада булган акчаны башка счетка күчерүен сорый. Банк хезмәткәре дип таныштырган хатын-кыз карта счетын үзе бирә. Акчаларыгызны курыкмыйча монда күчерә аласыз дип ышандыра. Далее, после этого звонка, мне позвонил еще один номер, представился сотрудником полиции и сказал то, что данной девушке, ее звали Надежда Николаевна, можно доверять, то, что она и вправду является сотрудником Центробанка, и все ее указания нужно выполнять. Аннан соң гражданин ялган банк хезмәткәре кушканча эшли башлый, банкка барып, тиз арада счеттан акчасын салдыра. Терминал аша әлеге хатын-кыз җибәргән счетка күчерә. Через терминал в Почтобанке я начал наличным переводить данные свои денежные средства. Я осуществил 15 операций на телефонный номер. Она мне его продиктовала, и денежные средства я перевел. Зыян күргән гражданин өенә кайткач кына акчаны мошенникларга күчерүен аңлый. Ялган банк хезмәткәренә шалтыраткач, телефон сүндереп куелган булуы ачыклана. Мондый мисаллар күп, мошенниклык гамәлләре дә тормышыбызда еш очрый. Җыйдыга түлшәп, бер кискән кебек, шикле оешмаларга, кешеләргә белдерүләргә ышанмагыз. 1 тиенлек файда урынына 3 тиенлек зыян алуыгыз бар.